Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Килә ятам менә. Кичә кар яуган иде. Бүген кар алай түгел, ә иртә белән карасам интернеттан мин һава торышы турында сөйлисем килә әзрәк. Ә инде шуңа бәйләнештә инде безнең татар телендә кайсы сүзләр халык аңламый торган мәсьәлә хәзерге вакытта алар фән хезмәткәре булмаса аңламаячак. Шуңа күрә шуңа да әзрәк туктап торып сөйлим дигән идем. Менә карадым да интернетта Екатеринбургта ди хатта көндез 18 кисәк ди салкынайтты ди. Ә, төнлә тагы күбрәк ди. Мыл, мыл, болай ди ничә әллә бер 20 ел шулай булмадымы дип язганнар анда Екатеринбург бер ру дигәнме нәрсә дигәнме инде шунда. Ә, теге беләсезме, безнең әни мәрхүм рөхсәт булсын әйтәдер, көз көннеме кайчанмы салкын булса, кайдадыр кар яуган ди. Шуның кебек менә әйтәсе килә. Ул бит Екатеринбург ягында, мәсәлән, салкын булса, безгә ничектер нитә, кагыла. Инде бигрәк тә җил, кайсы яктан килә, мәсәлән, җил. Җил менә киләм, киләм дә, ие. Кайдан микән? Әгәр дә мин ни җил. Мәсәлән, бу менә киләм дә уйлап киләм. Бу кайсы яктан? Үзем теге тәрәзәләрне кайсы якка чыкканны карадым да, чагыштырдым да, ә, мин әйтәм, бу көнчыгыш, көнчыгыш җиле. Көнчыгыш, ягъни урысча восток. Вот, мин карадым да, мин әйтәм, бу Екатеринбургка кайдан салкын җилләр килгән? Шуны менә кызыксына башладым да. Шуннан соң икенче фикер бер-берсенә теге бәйләнеп, икенче фикер, мин әйтәм, менә карагыз, җәмәгать. Без көнбагыш дип әйтәбез, әйе, менә. Без инде чимешке дип әйтәләр, төрлечә урысча. Семечки дигән шул чимешке, көнбагыш диләр, әйе. Көнбагыш. Шуннан соң менә дөньяның төрле юнәш, юнәлешләре, мәсәлән, ягъни направление. Көнчыгыш, көнбатыш. Элек тә мин уйлап тордым, ник аны мин әйтәм, көнбатыш дигәннәр, көнчыгыш дип уйланып тормыйдыр им. Ә соңыннан, соңыннан инде буна искә килде теге көнбагыш. Көнбагыш, шуннан соң ул теге борынгы безнең телдә Безнең э, мәрхүм булган инде рухшат булсын Абрар ага Каримуллин. Ул миңа берничә китабын да бүләк итте. Мин журналист булганда чакта ул интервью бирәдер Казаннан килеп. Аны Республика Татарстан газетын бер вакытта язып чыгарган. Менә теге кабилә Сиумы, нидә Америкада хатта аларның кабиләдендә шундый безнең сүзләрне куллана дип. А бу инде ул вакытта никтер язганнар инде хәзер менә төрки халыклар берләшә башлагач, алар инде яратмыйлар. Әйтсәң, мәсәлән, менә борынгы татар теле дип тотыналар. Хатта туган туганнан көнләшә бит бигрәк тә. Шуңа күрә кайсы вакытта әле мин бер видео ясаган идем. Казак теле белән бергә якын телләребез тик кайсы сүзләр генә аерылып тора дип бер ханым әйткән дип. 31 казак язган, рәхмәт. Безнең бит бер халык ул, бер телебез дип. Берсе генә үртәп язган, татар теле юк ул, имеш. Ул нәрсә дип. Берсе, берсе язган инде, кол бозылган теге испорченный казахский язык дип. Мин шаяртканны бераз аңладым да, инде лайк куйдым мин анарга, мин ачуым килмәде. Чөнки бездә менә без гаиләдә Әти мәрхүм әни белән шаяртып сөйләшәсе килсә, ул казакча сөйләшәдер. Без, без дә шулай инде алардан артка калмадык инде. Шаяртып сөйләшәбез. Ул мәсәлән, казак та әле мин бер вакытта кино караган идем безнең авылда. Шунда күрсәттеләр казак фильмы. Шунда яшьләр берәүнең э, ниндә фатирында яшьләр татар җырын куеп, шунага биеп яталар. Аларга кызык. Ә ияләшкәч инде э, сизмисең инде ни табигый дип кабул итәсең ул телне, шуны әйтәсе килә. Беренче ишеткәндә шулай дип тоела. Ә берсе казах язган татар теле юк, ул кыпчак теле дип. Шунасын берсе җавап биргән анага урыс шовинистына нитеп түнеп ди, йөрмә, алай язма дип мин әйтәм. Менә күрдегезме, үзе теге су әле күлме нәрсәме үз-үзен бит чистартып торалар. Шуның кебек менә казах халкы да, Аллага шөкер, алар Мин, мин әгәр дә җавап бирсәм, ул рәнҗеп, ул э, ничектер э, дөрес булмас ие. Бу дипломатия ягыннан халыкара дипломатия. Ә үзенең казагы шулай дигәч, инде мин әйтәм, рәхмәт инде анарга шулай дип. Чөнки безнең хәзер халыклар яңа гына бер-беребезне якынаеп, бер-беребезгә, бер-беребез телләребезне өйрәнеп, шундый барган чак инде безнең теге. Шуңа күрә әйтәсе килә, кайсылары ала да имеш, ни нәрсә урысча әйтмешли, из хулиганских побуждений тотыналар бер нәрсә мазакларга, кайсы вакытта хурларга, нәрсә дип. Ул дөнья белән канәгать булмаган кешеләр җитәрлек инде алар. Һәр халыкта да бар. Э, берсе әйткән бит, яман милләтләр юк, яман кеше, яман кешеләр бар дип. Шуның шикелле инде. Шуны нәрсә сөйләп киттем? Башына кайтыйм. Әйтерсез, онытып китте дип, теге урыс та әйтә бит. Некрасовта Дед Мазай заболтал сарай дип, сарай дип. Шуның шикелле алай булмасын дип әйтәсе килә. Нәрсәдән сөйләп киттем? Шуннан сөйләп киттем мин. Башта бездә ул 80 нче ел ахырларында, 90 нчы ел башларында алар безнең халык ара, төрки халык ара элемтәләр алай көчле, көчле булмаган чакта ул әле язалар шул шул Республика Татарстан гәзитендә, мәсәлән, борынгы татар теле дип язалар. Шунда рух шат булсын, академик Абрар Каримуллин сүзләре буенчамы, имеш, ни, шул теге Сиу кабиләдә, бүтәннәрдә, имеш, менә безнең ди борынгы татар сүзләре кулланалар. Хәтта менә көн дигән сүз ди, көн ул кояш дип, кояш көн. Әнә беләсеңме, менә мәсәлән, э, төрк, менә без төрк кафесына килдек. Минемчә ул ни урысча әйтмешли, не случайно, мәсәлән, төрк кафесына барып китәбез, анда ни Э, алар кояшны гүнәш ди. Беләсезме, гүнәш. Э, гүн, гүн, көн, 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 гүн. К, Г уйнап торалар да, уйнап тора. Хәрефләрем нәрсәме инде? Э, ниләр уйнап тора. Шуңа күрә бездә дә, мәсәлән, ул шул төбендә бер сүз булган көн, кояшны, көнбагыш ул кояшны багып багырга Ул менә әйтәсең килә. Менә татарда бармы икән? Менә мин мәсәлән вакытында авылда э, далада торганда балачакта анда кәҗә көтүен көтәләр. Шунда мин бер вакытта безнең Марҗаи хатыны, мин аны урыс дип йөрсәм, Биштапов мәрхүм. Ул теге малай Валерик инде, соңдан ул теге җинаять кылып, э, вор в законе булып, бер вакытта укытучыбыз Мария Александровна Леник мин Китап язганда ул турыннан, ан турыннан шас фото куйган, шул сөйлидер. Валера килде ди, мин укытучыларны бәрен кунак итәсем килә дип, тән сакчылар белән килде, чөнки он вор в законе был, нәрсә-нәрсә дип, аны шуннан атканнар. Шул Биштапов мәрхүм атасы килгән и далага, миңа әйтә, әтиең көтү көтәме ди. Мин инде беләсезме, аңламадым аны нәрсә икәнен. Шуннан соң ул киткәч, әти килгән ди, әйткән идем, әти мәрхүм әйтә. Ул ди, без бит казак телендә сөйләшәбез, бага дип, мал бага дип. Ул дөрес түгел ди. Чөнки көтү көтү, көтү көтәме ул татарча ди. Менә ди саф татар телендә саф, саф татар телендә сөйләшкән ул синең белән ди. Шуны әйтәсе килә. Ул мәсәлән, көн дигәндә ул мәсәлән татарда, ә, бага, бага дигән. Бага, менә монда көнбагыш. Шул бәлки татар телендә кулланганнар да, хәзер инде кулланмый башлаганнар ул сүзне, бага дигән. Карыймы, мал карый дигән, монда әйтәләр, мәсәлән, көтү көтә диләр, ә э, мал бага дип әйтмиләр, мәсәлән, ул хатта әти мәрхүм әйтәдер, ул диш ни ди, казак сүзе ди. Э, беләсезме, шулай казак дип. Ә бездә көнбагыш каян килеп чыккан? Элек безнең татар халкы еш-еш күп-күп сүзләрне кулланган инде. Хәзер кызганычка каршы алар күп э, безнең борынгы бабаларыбыз сүзләрне кулланмыйлар. Шуңа күрә әйтәсем килә. Менә бу көнбатыш, көнчыгыш, шул менә шуларны мин уйладым да, җир кайдан шуны уйга килде дә, ә мин әйтәм, карагыз әле, көнчыгыш, көнбатыш, Э, шунасын көнбагыш, э, көнбагыш, ягъни менә подсолнечник, менә бөтен нәрсә шул кызыксындыра башлады. Э, җәмәгать, безнең татар теле бик кызык тел, безнең төрки телләрнең бер нәрсә инде, урысча әйтүче русло, бер зур елга булса ул киң, шул татар теле шуның бер ни аерылып торган, шул әллә шунара кушылып торганмы бер елга. Кызыксыныгыз туган телебез белән, чөнки безнең туганнарыбыз бөтен дөньяда 300 миллионга якын чит илгә барсагыз, беркайчан шатланырсыз. Менә мин татар, саф татар телендә сөйләштем, мине аңлап, мине хөрмәт иттеләр, кунак иттеләр, ачык йөз белән карадылар дип шатланырсыз да, шунда миңа рәхмәт әйтерсез. Исән-сау торыгыз, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.